Булырсың дәртеңә дәрман. Давайте. Кто следующий? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мин Мөнир хәзрәт булам. Имам мәчетеннән инде Яр Чаллыдан. Бу күркәм чарага инде икенче мәртәбә былтыр килгән идек, быел тагын килдек менә хәләл җефетебез белән. Менә ике автобус белән килдек, 100 кеше. Әлхәмдүлилләһ, бик матур, көннәр дә матур. Яхшы гына үтсен чараларыбыз. Онытмагыз, җан икмәгне җирәнеп караучы көн. Ишекне ачып керергә көчен табучыларым, җәннәткә барыр юлларның тарая барулары. Эх, тормыш. Вот килен кирәк түгел. Килен кирәк түгел. Бүген барыгызга да мин дөньядагы Башта килгән якка киттегезме? Дөньяда тынычлык булсын иде. Сугышлар бетсен инде. Дөньяларыбыз шундый матур. Бу дөньяга, дөньяда бөтен нәрсәгә шөкер итеп яшәп, бер-беребез бер бөтен без бергә бердәм булып яшәп, дус булып яшәп бөтен халыклар белән язсын инде. Барыгызга да иминлек, саулык, җан тынычлыгы, балаларыгызның игелекләрен күреп яшәргә язсын барыбызчыбызга да. Сугышлар бетеп, алда безне куанычлы тормышлар көтсен.